Развернуть надо будет в обратном направлении. İki gün içinde Qozonda 32 ming yarım maşinani to'xtatalar. 2 ming kishidan shekli bilishmalar olina, ularning durustligini tekshiradilar. Bilishmaning oqshig'i yasalgan 3 fakt tasdiqlana. По спискам представленного Роспотребнадзор берген исемлек буенча 23 марттан бирле эшлибез. Читтен кайткан 2 атна карантинда булырга тиешле 2 меңнән артык кеше тикшерилде. 39-на беркетмә төзелә. Өйдә утыру режимының беренче көннәрендә үк кагыйдә бузучылар бар, урамда йөргән балык булмаганнарны да очраталар. Кешенең өйдә утыру үзен сиздерә, ут белән суны күбрәк тота башлаганнар, коммуналь хезмәтләр подъездларга дезинфекция ясауны көчәйтә. Кешеләр моны үзләре үк сорый. Узган атнада 3 меңнән артык шундый гариза кабул ителгән. Обработка дезинфицирующими средствами. Көн сайын күп фатирлы йортларда дезинфекция үткәрәләр. Бер көндә 34%-ын кулачлыйлар. Медицина хезмәткәрләре хәзер җәмәгать транспортында бушлай йөри, табиб һәм шәфкать туташларына 5800 дәнә юл йөрү билеты бирелгән. В Казани развернуто 389 коек. Бүген Казанда коронавирус ауруларны дәвалау өчен 389 койка өстәмә урын әзерләнде. Кирәк очракта тагын 1300 койка булачак. Медицина күзәтү астында хәзер 2500 кеше тора. Почта бүлекләре эшли, әмма өлкән буынны өйдә калырган диләр. Бу айда башкалада пенсия һәм пособиеләрне өйгә китереп бирәчәкләр. Чтобы никаких волнений у наших пенсионеров не было. Халыкка мәгълүматны җиткерергә кирәк, борчылырга тиеш түгелләр. Почта хезмәткәрләренә дә эш арта. Өйдә генә утыр ташламаячаклар. Узган атнада башкалада 1700 кешегә ярдәм кулы сузганнар. Азык-төлек, дару кирәк-ярак китерәләр. Хәзер башкала штабында булышырга әзер 500 волонтер исәпләнә. Гөлнар Сайфетдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа Гасыр каналында дөнья күргән җылы эзлиҗаннар фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.